Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. Кар ире елгаларда су күтәрелә. Коткаручылар язгы ташуны апрельдә көтте, әмма һава торышы үз сөтмәләрен кертә. Урамда кыш, биредә 12 градус жылы. Баулы теплицаларында быел гадәттәгедән дә күбрәк чәчәкләр үстерәләр. Яшелләндерүчеләрнең уңышка ирешү серләре нинди? Туган якка һәм гореф-гадәтләргә хөрмәт, әлбәттә традицияләрнең тирәҗепләре фестивале узды. Төбәк халыклары мәдәни мирасы белән кемнәр таныштырды? Язгы ташуны апрель аена фаразлаганнар, әмма һава торышына караганда ул март аенда ук көтелә. Коткаручылар нинди фаразлар ясый һәм шәһәр сулыкларында хәл торышны ничек күзәтәләр? Алдагы материалда. Урсалы күпрендәге үзенчәлекле индикаторда яңа билгеләр шкаласы барлыкка килде. Хәлмәтсезләү коткару посты начальнигы Фәсхетдин Сыраев сүзләренчә, борчылырга урын юк. 2023 елда явым-төшем узган ел белән чагыштырганда 30%-ка кимрәк булган. Бозның калынлыгы уртача 50-55 см тәшкил итә. Бердән-бер куркыныч бар: көннәрнең кискен җылытуы. Әлмәт районында су басу белән хәл торышы чагыштырмача яхшы. Кайбер урыннарда гына кичкенә су басулар яный, аларда да кешеләр үзләре гаепле булырга мөмкин. Чөнки су үткәрү трубалары һәм дренаж каналлары чистартылмаган. Көн саен коткаручылар Долаза елгасындагы су дәрәҗәсен күзәтә. Әлегә куркыныч янамауын исәпкә алып, мондый үлчәүләр көненә 2 тапкыр үткәрелә. Су кискен күтәрелгән очракта тикшерүләр саны артачак. Шулай ук су басу ихтималы булган йортларда яшәүчеләр белән профилактик эш алып барылачак. Гадәттән тыш хәлләр вакытында гамәлләр язылган белешмәлекләр дә таратачаклар. Коткаручылар вазгыять турында массив күләм мәгълүмат чаралары аша халыкка хәбәр итеп торачак. Баулы район советында Татарстанда яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы буенча торак сатып алуга социаль түләү алу хокукы турында таныклыклар тапшырылды. Хәзерге вакытта Баулы районында субсидия алу өчен 15 гаилә чиратта тора. Карибуллиннар, Салимовлар һәм Мифтахтиновларда зур шатлык. Аларга тантаналы шартларда торак сатып алуга социаль түләү алу хокук турында таныклыклар тапшырылды. Гаиләләрне Баулы районы башлыгы Ильяс Гозаиров котлады. Хәзерге вакытта Баулы районында субсидия алу өчен 15 гаилә чиратта тора. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән районга елына 3-4 гаиләгә сертификатлар бүлеп бирелә. Гөлмира һәм Фәдис Карибуллиннар әлегә арендага алынган фатирда яши. Бу көнне алар да таныклык алды һәм тиздән үз йортларында яшәргә планлаштыра. Тантаналы чарага кеше кызлары Исмира белән килгәннәр. Озакламый 24нче елга программада катнашу өчен гаиләләр исемлеген төзү көтелә. Быелның ноябрь ахырында киләсе елда кемнәрнең субсидия алачагы билгеле булачак. Быел Баулы урамнарын узган еллардагы караганда да күбрәк чәчәкләр бизәячәк. Шәһәрне төзекләндерү идарәсе яшелләндерүчеләре алар санын арттырырга һәм 28 меңнән артык үсенте утыртырга планлаштыра. Беренче чәчәкләр апрель ахырында, май башында ук барлыкка киләчәк. Хәзерге вакытта теплицада яңа сезонга әзерлек бара. Урамда кар ята, теплицада исә әйтерсең лә җәй 12 градус жылы. Эшчеләр чәчәк орлыкларын утырту буенча эшләрне гыйнвар аенда ук башлаган. Яшел үсентеләр, хәрбиләр кебек тезелешеп торалар. Петуния, сальвия, лобелей, силлозия һәм башка күптөрле чәчәкләр шәһәр халкының һәм кунакларының күзләрен иркәләячәк. Рәмзия Вәлиева предприятиедә 4 ел эшли. Хезмәттәше Светлана Александрова белән үсентеләр тәрбиялиләр. Бәрхәт чәчәкләре һәм петуниялардан тыш быел теплицада яңа чәчәкләр дә барлыкка килгән. Астильба, колиуслар, бегониям үсентеләр өчен зур мишкәләрдә су, дымны тоту өчен күл әзерләнгән. Суны ашыткы нигезендәге ашламас тәпсибәләр, чәчәкләр утыртылучы туфракка сөяк оны тирес салалар, җир йомшак булсын өчен махсус ашлама өстиләр. Әлегә теплицада 2 кеше эшли, әмма хатын-кызлар әйтүенчә эшче куллар җитми. Теплицада үсентеләр үсү өчен барлык шартлар да бар. Газ белән җылытыла, көндез көн яктысы булса, кишен үсентеләргә махсус яткырткычлар кабызалар. Яшеллекләргә тагы да җылырак булсын өчен теплицаның бөрелешен полиэтилен белән дә каплаганнар. Әлмәт шәһәр судында серияле каракның җинаятьче каралды. Гаепләү фаразы буенча ир-ат 5 кибеттә урлашкан. Берничә тапкыр хөкем ителгән яшел үзән кешесе яңадан гаепләнүчеләр скамьясына эләкте. Сыр, казылык, татлы ризыклар, косметика, гомумән алганда Әлмәт кибетләрендә гаепләнүче 15 мең сумнан артык суммага товар урлаган. Суд утырышында безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Тайный пакет товара, а именно сыр мельвейский весом 190 грамм в количестве одной штуки, стоимостью в одну штуку 153 рубля 18 копеек.
Гаепләүчегә 5 җинаять кылынган барлык кибетләрнең адресларын уку өчен 15 минут вакыт кирәк булды. Аларның икесе административ җәзага тартылган зат тарафыннан вак урлашулар, өчесе урлашу маддәсенә туры килә. Гаепләнүче үз гаебен таный һәм судтан эшне махсус тәртиптә карауны сорый. Димәк, аңа аклау карары чыгарылмаячак, әмма иң каты җәза да бирмәячәкләр. Иң күбе максималь җәзаның 3тән 2се яный. Вы знаете, да, его эпизода? Да. Тоже не разнесли ничего. Да. 17 июля 22 года магазин «Лента». Вы знаете его? Признаю. Иратка гаепләнүче скамьясында утыру ят түгел. Җинаятьләрне ул 2005 елда ук кыла башлый һәм 22 елга кадәр 14 хөкем карары туплый. Маддәләр бүрек 158.1 һәм 158 маддә. Хәзер Иратның үтәлмәгән 2 җәзасы бар. Суд телендә әйткәндә, гаепләнүче үзенең һәм якын туганнарының сәламәтлек торышына ишарәли. Ул сөяк туберкулезы белән авырый. Яшел Үзән кешесенең 300 километрдан артык ара узып ни өчен Әлмәткә килүе эш материалларында түгел күрсәтелмәгән, әмма башка шәһәрләргә бару турында язмалар да бар. Шулык максат һәм шулык нәтиҗәләр белән хәзер Ират инвалидлык алу алдында тора. Гаепләнүчегә кирәкле белешмәләрне җыю һәм соңгы сүзенә әзерләнергә мөмкинлек бирү өчен суд утырышы кичектерелде. Ознакай умартачылары семинар киңәшмәдә очрашты һәм агымдагы ел мәсьәләләре хакында фикер алышты. Очрашуда авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов, авыл хуҗалыгы, урман хуҗалыгы, ветеринария белгечләре катнашты. Форум умартачылыкны заманча шартларда алып бару перспективалары исеме астында узды. Очрашу районның алдынгы актив умартачыларын бүләкләүдән башланды. Бүген районда барлыгы 8611 баш умарта исәпләнә. Узган ел бер баш умартадан 20 килограмм исәбенә гомуми күләмдә 170 тонна бал алынган. Авыл хуҗалыгы белгечләре умартачылар белән үзара хәбәрләшеп эшли. Кайда кайчан агуларны кулланабыз, алдан хәбәр итеп, что умарталар үзләренең умартачылар үзләренең умарталарын исән калдырырга безгә бал да кирәк, ипи дә кирәк бит инде. Менә шуңа уртакка салып эшләсәк, безнең инде шуңай булачак. Семинарда шулай ук умартачылыкка зыян салучы авырулар хакында да сөйләштеләр. Фәнис Юсупов Бурал авылыннан умартачылык белән 27 елын шөгыльләнә. Тәҗрибәсен башкалар белән дә уртаклаша. Жылдан жыл яңа төр ширләр чыга һәм шушы ширләрнең өйрәнеп препаратлар алып кайтам ширләргә каршы. Шуңа күрә менә шушы яңа препаратларны аңлатып үтәм шушында. Шуның өчен аларны алып киләм, лечить итү способларын әйткәндә өйрәтәм. Алга таба очрашу җандан әңгәмә форматында дәвам итте. Чарада катнашучылар үзләрен борчыган сорауларга җаваплар алды. Әлмәттә традицияләрнең тере җепләре фестиваленең сайлап алу туры узды. Ветераннарның иҗади фольклор коллективлары Татарстанның көньяк-көнчыгышында 10 районны тәкъдим итте. Мәдәни мирас белән безнең иҗат төркемендә танышты. 500-дан артык катнашучы үз халкының мәдәниятен тәкъдим итте. Сәхнәдә аерым башкаручылар, коллективлар һәм акапелла чыгышлары да яңгырады. Фестивальның оештыручысы Әлмәт районы ветераннар советы. Традицияларның тере җепләре проекты 23 елда гражданлык җәмгыятен үстерүгә бирелгән Татарстан Республикасы гранты ярдәмендә гамәлгә ашырыла. Чыгыш ясаучылар арасында республиканың көньяк-көнчыгышында яшәүче 4 милләт вәкиле бар. Руслар, татарлар, чуашлар һәм мордвалар. Баулының Асыл яр коллективы фестивальдә беренче тапкыр катнаша. Алар татар халык җырын башкарды. Әлмәтне ветеран хоры тәкъдим итте. Аның солисткасы Надежда Елисеева сәхнәдә беренче тапкыр гына чыгыш ясамый. Ул инде 10 ел хорда җырлый. Коллектив башка конкурсларда да катнаша. Проект милли традицияларны саклау һәм халыкларның бер-берсенә хөрмәтен арттыру максатыннан уздырыла. Фестивальнең төп чарасы 23 елның җәендә планлаштырылган. Ул шәһәр паркында үткәреләчәк, катнашучылар санының артуы да көтелә. Леногорск нефть техникум студентлары үз педагогларына ГТО нормаларын тапшыру буенча мастер-класс күрсәтте. Озынлыкка сикерделәр, идәннән күтәрделәр, Калашников автоматын сүтеп җыйдылар. Остазлар үзләренең физик мөмкинлекләрен һәм күнекмәләрен тикшерде.
Анастасия Яковлева ГТО нормаларын соңғы тапқыр 34 яшында 3-ші декрет yolundan соң тапшырған. Формаға кіру жеңіл болмаса да бронза белгі алуға еріштім. Техникумның рус тілі һәм әдәбият оқытушысы 1-ші тапқыр автомат сүтіп жейдім. Педагогларны құрал белән эш итәргә Кирилл Тупицын өйрәткән. Егет бала чактан ук йөзү белән шөгыльләнәм. Автомат сүтеп җыюны мәктәптә ОБЖ дәресләрендә өйрәнгән. Әлеге дисциплинада шәхси рекорды 18 секунд тәшкил итә. ГТО билгеләрендә берничә тапкыр алган. Автоматик идарә итү системалары белгечлеге буенча студентлар ГТОның 4 нормативын тапшыру буенча мастер-класс күрсәттем. Автомат җыю, сүтү, озынлыкка сикерү, идәннән күтәрелү, тартылу күнегүләрен башта яшьләр үзләре күрсәттем. Соңрак аларны остазлар кабатлады. ГТО нормаларын тапшыруда үз көчләрен сынап карарга 3 педагог батырчылык иткән. Әлеге физкультура спорт комплексын 6 яшьтән алып 70 яшькә кадәрге һәркем башкара ала. Ул алтын, көмеш һәм бронза билгеләренә туры килүче 11 баскычтан һәм 3 катлаулылык дәрәҗәсеннән тора. Техникумда мондый мастер-классларны традициягә кертергә планлаштыралар. Оештыручылар фикеренчә, алар күбрәк педагогларны һәм студентларны ГТО нормаларын тапшыруга җәлеп итәргә ярдәм итәчәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз.